Assalamu алейкум, muhterem milletteşler. Siz Яңа Гасыр каналында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта сөтчелек авылда иң төп керем чыганагымы? Куныр авылы җирлегеннән безнең репортаж. Кооперативка терлекне авыл халкы үстереп бирәчәк. Берсот ика фермасы кешене ничек эшләтмәкче? Азнакайда авыл җирлекләренең физик әзерлеген сынадылар. Районның 13-нче кышкы спартакиадасы Тымыктыкта үткәрелде. Закир Рамиевның тууына 165 ел. Казан кооператив институтында дәрдемәнкә багышланган әдәби кичә оештырдылар. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының еллык коллегиясендә шәхси хуҗалыкларда осрала торган мал санына да анализ ясалды. Кайбер районнарда баш саны кимесә, икенчесендә ул киресенчә арту ягында. Республикада бүген иң күп терлек саны Балтач районының Куныр авылы җирлегендә. Бу җирлектә барлыгы 1636 кеше яши, 1832 баш мөгезле эре терлек асрала. Шуның 838 савым сыерлары. Терлек азыгын ничек әзерләп өлгерәләр? Сөтне кая һәм күпмедән тапшыралар? Авыл халкының кәефе ничек? Бу атнада без әнә шундый сораулар белән Куныр якларына кузгалдык. Мал асраучыларның күбесе дәүләт программасы ярдәме белән кече фермалар төзеп куйган. Үз җирләре булып, шунда печән үстерәләр. Җире булмаганнарга күмәк хуҗалыклары сатып бирә. Узган җәйдә сөт бәяләре 22 сумга кадәр төшкән булган. Менә ул вакытта кәефләр нык кырылган иде диләр сыер саучылар. Хәзер исә литрын 30 сумнан тапшыралар. Башка үзгәрмәсен иде. Даими шул бәяне тота алсалар яхшы булыр иде дип телиләр. Татарстанның иң чигендә урнашкан авыллардан безнең репортаж. Җәй көненә инде күбрәк әнәтеге ишектән специальный кардысы бар. Ортяктаймы? Кардыда йөриләр. Минем сыерлар көтүгә чыкмыйлар. Где-то 5 ел инде үземә, потому что җайлы да яракка йөрисе дә юк. Печән үзе безнеке булгач. Ирек Салахетдинов бу гаилә фермасын 2015 елда төзеп куя. Ул вакытта хөкүмәтнең 200 мең сумлык ярдәмендә куллана. Хәзер абзарында 8 сыеры бар. Аларны асрау өчен уңайлы шартларны үзенчә әйтеп корган. Сарай 1 метрга күтәртелеп эшләнгән. Монысы тирес чыгару өчен кулай. Җылы суык суы кергән инде. Өйдәге бойлердан өйгә якынды булганлык белән и поилкаларны су ташымасын өчен инде прямо үзләре чиста су эчсеннәр өчен Делавалевский поилкалар куйдык име. Әлбәттә, бу кадәр малны ашатырга терлек азыгы да күп кирәк. Ирекнең 30 гектар сөрүлек җире бар. Печәнен шунда үстерсә, икмәген сатып ала. Азык әзерләү мәсьәләсендә шуда авылы халкының тагын бер өстенлеге бар әле. Без бит шундый урында урнашкан, бу якта Кировский границасы 3 километр. Удмурт авылы, монда Урыс авылы, монда границадан Марийский республика. Без как таможня шикелле, безгә теге җайлы инде анда җирләр бар, печән җирләре, шундан безне кулланабыз. Күрше төбәкләр белән янәшә булуның уңай яклары күп әлбәттә. Әмма бүгенге көндә уяулыкны да тиешле дәрәҗәдә үтәү шарт. Гадәттә йогышлы яман ширләр шул читтән кайтарылган терлек белән килеп керә дә инде. Халык җыеннары була, аларда бит каты гыйб әйтәбез инде. Чөнки бу әгәр дә бу ширләр кирә язмасын инде, бу кергән чиракта инде табышы, халыкның табышы бит инде шушы сөттән, иттән дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә барсына әйтелде, бар халык кисәтелеп торала. Кайдан булса кайта торган терлек иң беренче карантин урынына куелып, карантин узарга тиеш. Шуннан соң гына ул производство кирип китәргә тиеш. Аннан продукция алынырга, сөт сауларга тиеш. Шуңа күрә инде безнең карантинный мероприятие иң беренче узарга тиеш. И икенчесе, читтән кайтканда рөхсәт кагазларын обязательно сорау инде булдыру. Шунсыз без мондый да действительно күрше тирә регионнардан безгә кермәс дип әйтеп булмый, шуны булдыру өстендә бу өстендә эшлибез. Ирек үзе һөнәре буенча мал табибы. Димәк, терлекне кул астында булганы белән ничек ашатырга кирәклеген чамалый. Ни дисәң дә, сыерның сөт бирүчәнлеге рационга бәйле. Күбрәк 2 тапкыр печән итәбез инде, печән бирәбез. Оннары постоянно 3 тапкыр да бирергә була. 3 тапкыр биреп печән теге хайван разнообразие кирәк, салам белән бошак бирәбез кичкә инде бер тапкыр. Әйбәт салам белән саламнарны и фуражны үзебез плющилкадан чыгарабыз инде. Менә монысы айрым терлек азыгы саклау бинасы. Җәй дәвамында печәнен дә төргәкләп шушында кертеп өйә йөрек. Кышын кар астыннан актарганчы биредән трактор белән сарайга кертеп куюың уңайлы инде. Ашлык саклау урыны да айрым. Маллар өчен арпаны саттыра торган җайланмасы да бар. Моны чит илдә уже бик күптәннән кулланалар. Тегермәннән тарткан әйберне бик кулланмыйлар. Фуражны инде. Моның файдасы эшкәртеп бетерә. Хайванның ашказанына кергәч эшкәртелеп, атку тезрәк чыга.
Шуның белә. Отка да шуннан чыгартып тартып бирәбез, и сыер хайванына да бик уңайлы инде бу. Әмәлә монысы он тарту тегермәне. Анысына шиләкләп бертүк күтәреп саласы да юк. Ашлыкны турба аша ышмык тегермән мөшкәсенә үзе куа. Ашлык дигәнем борчак, кукуруз һәм сулы. Кукуруздан башка сыердан мул сөт савып булмый дигрек. Авыл кешесенең хезмәте тагын да бик ката. Тектә ураны аны ничектер җиңеләйтергә кирәк инде. Тырышырга кирәк инде үзенең хезмәтен җиңеләйтергә. Шуның өчен эшләнгән инде. Куныр авыл җирлегенә 7 авыл керә дидек. Аны интернационал җирлек дияргә мөмкин. Биредә яшәүче халык санына карата мал саны күпкә артык. Бу бигрәк тә шушында эшчәнлек алып барган күмәк хуҗалыкларының ныклыгы белән дә бәйледер. Асырым дисәң бозавын алырга була, кирәк икән терлек азыгы белән дә тәэмин итеп торалар. Безнең бу якта яктыл җәмгыяте, актив җәмгыяте безнең җирлеккә керә инде, 2 колхоз эшләп килә. Аларга да үзләрендә эшләүче терлек механизаторларга дип әйтергә кирәк инде. Алар биреп торалар, каршы килмиләр. Күргем Утмурт авылы. Валерий Семенов хуҗалыкның дуңгыз фермасы мөдире булып эшләгән. Дуңгызчылык бетерелгәч, хәзер сыер асрап тормыш итә. Шулай ук ярдәм программасы белән мини-ферма төзеп куйган. Хатыны Евгения апа белән 8 сыер асрыйлар. Көн сайын 150-180 литр биреп барабыз инде пока. Данныйма, ну 50-60 када калалы. Бузау алдынан туктатсан сыерны, сойгына калганнары. Ну, баяны дип әйтәм инде. Бая җитмәй. Горячий баясы гына 60-тан югары. Горячийны сатып аласың, акчаны фуражын сатып аласың, кукуруз аласың, кукурузлар кыйбаттагы. Bütün сакчага бәйләгән. Ирек Салахетдинов та, Валерий Семенов та үгез бозауларны сатып барабыз диләр. Шулай да сыерларны алыштырырга, тона бозаулар калтырырга туры килә ди Валерий Владимирович. Улы белән килене яннарында булгач, әле мини-ферманы бушатасылары килми. Әмма авыл картая дип борчыла Семеновлар гаиләсе дә. Картая. Бездә ничә бер 2-3 кыҗалык калды һәм ничә микән, 17 микәнбезнең хәзер тора торган идар. Шундан 3-4 кыҗалыктарына яшьләр бар инде, калган да бүтәнсе идар. Аби бабай. Малайлар инде малай кыз. Казанда я кай иштабай инде шунда. Главный колхозда калмаска. Куныр республикада иң күп терлек асраучы җирлек. Ә менә соңгы 2 елда мал саны арту ягындамы соң? Әллә киресенчә кимиме? Авыллар картайып бара. Шуның белән бит инде монда әтияниләр әзрәк кызыграк әйтеп әйтсәк дә, менә шушы балалар китәләр Казан ягына күбрәк. Менә шушы әтияниләргә авыррак була инде. Алар хәзер олыгая барган сайын сыер санын бик тотабыз дип әйтмиләр инде. Бар шундый авыллар, менә безнең Улисел авылы, бердән бер районда бердән бер Мария авылы инде үзенең. Анда яшьләр күп калалар. Иң мөһиме, сөт бәяләре генә кимеп китмәсен инде ди сыер асраучылар. Әле литрын 30 сумнан сатканда файдасы бар кебек. Кимеп китсә, күңел төшәчәк. Сыер саны да кимәячәк диләр. Исәбе чыга инде аның. Ну сөт бәяләре генә зәрәк кенә борчый. Шу ие. Ну 22ләргә төшеп беткән әле Аллаһка шөкер 30ларга күтәрелде. Ну бу бәяләр торса, ярый инде, әйбәт инде. Ну җәйгә тагын төшә башлый менә. Шул борчый менә. Бик күп кешене борчыган мәсьәлә шул инде. Biz моңарчы ферма һәм мәктәпләрне авылны саклаучылар дип йөртә идек. Ә менә алар эшчәнлеген туктатса нишләргә? Аңа карап кына авыл халкы дәррәү шәһәргә күченеп китә алмый бит. Ничек тә яшәргә, тормышны алып барырга кирәк. Мамадыш районының Усали авыл җирлеге 6 авылны берләштерә. Барлыгы 442 хуҗалыкта 1030 кеше яши. Мал саны кунырларныкы белән чагыштырырлык ук түгел инде анысы. Әмма терлек асраудан бизмәгән әле авыл халкы. Бушап калган югары кыйырлы мәктәбенең бинасында ит эшкәртү цехы ачарга ниятлиләр. Бинаны төзәтү, үзгәртү эшләре башланган инде. Республикада алып барылган кеше фермаларга ярдәм итү программасының Мамадыш районыннан башланганын сөйләгән идек. Хәтерлисездер, ул вакытта район сарай төзергә төзелеш материалларын бушка бирә иде. Хәзер авылларны саклап калу өчен эшмәкәрлекне үстерү кирәк дигән фикердә Мамадыш районы башлыгы Анатолий Иванов. Эш башлау өчен акча кирәк. Салада яшәп, үз эшеңне башларга теләүчеләргә бик аз процентлы кредитлар бирүдә авылны саклап калырга нык ярдәм итәр иде дигән теләктә ул. Бу атнада Усали авылы җирлегендәге башлангычлар белән без дә танышып кайттык.
Усали авыл җирлегендә гөрләп эшләгән хуҗалык фермалары юк инде. Авыл халкы тавык чебеш, казурдак һәм мөгезле эретерлек асрап тормыш итә. Югары Кыйрлы авылындагы мәктәпнең ишекләрен япканына да шактый вакыт үткән. Авыл балалары хәзер Усали мәктәбенә йөреп белем ала. Ябылган мәктәп бинасын узган ел шушы җирлек егете Булат Газизов рәсмиләштергән. Сентябрь аенда грант утканнан соң ремонт башлаганнар. Тәрәзәләре алыштырылган, канализация турбалары сузыла. Биредә мал салу урыны һәм ит эшкәртү цехы булачак. Бүгенге көндә эшләнгән эшләр бар, ләкин әле эшлиселәре тагы да күбрәк. Газ китерергә кирәк, отопление системасын эшләргә кирәк. Монда санап бетергесез. Чөнки производствоны эшкә җибәрү ул инде җиңел генә эш түгел. Алла бирсә уңышлар телик. Терлек сую, ит эшкәртү цехы 2025 елның сентябрендә эшли башларга тиеш. Тик менә авыл халкы монда китереп суйдырырлык мал үстерерме соң? Эш башлаганчы анысында бераз фаразлап куярга кирәк бит әле. Экоферма Берсутның планы, максаты нәрсә? Халыкка кирәк икән үгез, кирәк икән ат кулын апкайтып биреп бушка. Ләкин инде бушка апкайтып бирә кооператив. Ул инде аннары үстергәннән соң шушыны нормаль бәядән инде шушы кооперативка кире тапшырырга тиеш. Менә шундый шарты бар. Мондый әйберне әле минем, конечно, безнең тирәдә ишеткәнебез юк. Ләкин менә безнең үзенчәлек, безнең кооперативның үзенчәлеге шунда. Әлеге уңайдан без кузгалган инде. Берсут экофермасының бүген 74 баш аты бар. 15 кеше кооперативка әгъза булып теркәлгән. Әнә шулай эш бирерлек агрофирма яки күмәк хуҗалык булмагач, нәрсәгә булса да тотынырга, эшләргә кирәк бит инде. Авыллар олыгайса да, анда яшәүче халык бетмәгән бит әле. Владимирда авылдашлары ярдәме белән часовня төзи башлаганнар. Узган гасырда төзелгән агач бина озак еллар клуб буларак хезмәт иткән. Без белгән вакытта инде бу шулай клуб ролен үтидер. Ләкин без инде үзебезнең әбиләребез исән вакытта, хәзерге вакытта әтәниләрдән сорап инде моның 1890 елда төзелгән һәм ширкә ролен күп еллар үтәгән бина икәнен беләбез. Халык дингә тартыла хәзер. Димәк, ширкәү дә кирәк. Моңарча гыйбадәт кылырга 30 чакрым ераклыктагысына да бара торган булганнар. Әмма өлкәннәргә кыен иде, ди Галина ханым. Бу яңасын узган ел төзи башлаганнар. Барлык материаллар белән Казаннан обеспечитеп тордылар. Бернинди үзәклек булмады. Үзебез шунда булышып, суын ташып, бүтән кирпечләрен илән әзерләп, шунда тәэмин итеп тордык эш белән. Аның төп спонсоры кем соң? Сезнең авылныкымы? Төп спонсоры моның безнең авыл кешесе Аксаков Александр Петрович. Ул хәзерге вакытта Казанда, мин үзем дә шуның кул астында хәзер эшлим әле. Бу җәйдә түбәсен ябарга, гөмбәзен куярга һәм эшкә эшләрен башкарырга планлаштыралар. Владимир һәм Югары Кыйрлы авылы балалары Усали мәктәбенә йөреп белем ала. Әмма Усали урта мәктәбендәге укучылар санында күп дип әйтеп булмый. Бүген биредә 41 бала бар. Аның каравы горурланырлык укучылары бихисап мәктәпнең. Әле 22 февраль көнне махсус хәрби операциядә һәлак булган Ришат Җиһангәрәевка истәлек тактасы куелган. Ришат Украинага кадәр дә кайнар нокталарда булырга өлгергән. Аның турында без батыр, кыю, үзен үзе яклый һәм саклый ала торган егет итеп әйтә алар идек. Һәм мин аны авылдашы буларак та инде кыя бөркете белән тиңләр идем. Туры сүзле. Әйтәсе сүзен бер вакытта да шиткә калдырмады. Кешенең йөзенә, күзенә карап сөйләшә иде. Андый кешеләр үзен үзе оялмаучы, булдыклы, батыр егетләр генә шулай итеп сөйли ала. Бүген мәктәп укучыларына патриотик тәрбия бирүдә алгы планга чыкты. Усали мәктәбендә советлар чорында формалашкан ажаган уеннарында онытмыйлар икән. Быел 22 февральдә үткәргәннәр аны. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга да даими ярдәмнәр оештыруда актив катнашалар. Көзгелектә инде яшелчә җиләк-җимеш белән тозланган әйберләр инде, җылы киемнәр, окоп шәмнәре, мунча себеркеләрне хәтлек җыеп җибәрдек инде. Һәм менә шунысы мин дә сөйнәм шунысына. Әйткән сүз бер вакытта да читтә калмый. Бөтенесе бердән булып күтәрелеп, бар тик илдә тынычлык кына булсын. Усали мәктәбе егетләре мәдәният йортында шит итми. Ни өчен дисәң, Разиф абыйлары баянда уйнарга өйрәтә үзләрен.
Разиф абый үзе яшь вакытында республика халык иҗаты йортындагы курсларны тәмамлаган. Аннан соң аны язмыш туган авылына кайтара. Узак еллар колхозда механик булып эшләгәннән соң 10 ел мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе хезмәтен башкара. Бүгенге яшьләр гармун белән кызыксынмый диючеләргә аның җавабы әзер. Кызыксыналар. Менә монда кызыксынган кешеләр безгә киләләр. Уйныйлар, менә хәзер 21 җегет булмый, җырлап утырырлык уйнарга өйрәнделәр инде. Бу егетләрнең кулларындагы баяннар барысы да үзләренеке. Өйдә дә әти-әниләрне җырлатабыз әле дип шаярталар. Конкурс бәйгеләргә йөрергә дә җай табалар икән. Даими катнашып барабыз, бөтенсендә дә урыннар алабыз. Менә иң дәрәҗәлесе безнең теге Иске Казан түгәрәк уенында без 2нче дәрәҗә алдык. Диплом. Зур инде ул. Мәдәният йортына урнаштырылган тугралар, шәҗәрәләр яныннан да тыныч кына үтеп китеп булмый. Аларны ясаучы Әмир абый Исмәгыйлев үзе дә биредә. Ул балачагыннан татар өйләрендә тугралар эленеп торуын хәтерли әле. Аларны шәй укалары белән бизәкләп эшли торган булалар ул чакта. 90-нчы елларда Нәҗип абый Шамаиллар эшли башлагач, аннан соң аның артыннан аларны шуларны эшләргә өйрәндем. Соңгы елларда инде шәҗәрә бик нигә тагын татарча әйткәндә модага кирип китте. Татар гаиләсе, татар семьясында шәҗәрә Шамаил торырга тиеш. Җиде буын бабаңны электән борынгыдан әйтелгән ул, җиде буын нәселеңне барларга белергә кирәк. Усали авыл җирлегендә әнә шулай бер җайга гына гомер кичерәләр. Бүген авылда яшьләр калмый, буш йортлар күбәя. Ә ничек итеп авылга тартырга, җәлеп итәргә соң яшь буынны? Ни рәвешле эш урыннары булдырырга? Авылга бүгенге көндә алтын сарайлар төзсәк тә, бүгенге көндә барсы да менә булса, идеальный булса да, алай гына авылны саклап калып булмый. Бүген иң төп мин уйламыйча авылны саклап калу өчен халыкка бүген мөмкинлек кирәк эшләргә. Авылда яшәүче бүген күпкә караганда хезмәт хакын күбрәк алырга тиеш шәһәргә караганда. Авылларда бүген төрле юнәлешкә, бүген үрдәгендә, күркәсендә үстергә тиеш, Казанда бүген көндә атлар, анда кемдер сарык белән, кемдер үзенең мини заводлары, сыр заводлары, анда сөт переработкасы дисеңме, бүген көндә без менә читтән күбрәк алабыз бүген даруларны. Менә шушы басуларда дару үләннәре кемдер үстерә, кемдер кула җиләгә, кемдер карлыган. Шуның хәтле күп бүген менә юнәлеш, әгәр дә шуларны бүген кемгәдер анда 10 миллионмы, 15 миллионмы, допустим, кемдер анда 20 миллионмы, моны зон кредитлар бирергә кирәк. Узак вакытка. Әлбәттә, бу турыда Анатолий Ивановның кызыклы фикерләре бихисап. Аларны без сезгә киләсе тапшыруларыбызда да җиткерербез әле. Электән ватанны саклаучылар көнен көч сынашып үткәрделәр. Мәктәпләрдә ул ожаган уен рәвешендә уздырылса, авылларда кышкы спартакиада итеп оештырылды. Азнакай районында бу гадәткә әле дә тугры булып яшиләр. Быел авыл спартакиадасының 13-нчесе Тымытык авыл җирлегендә үткәрелде. Аны Азнакай районының шәрәфле шәхесе һәм республиканың атказанган торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәре Расих Әхәт улы Шәкүров истәлегенә багышладылар. Физик көч сынашуларда авыл җирлекләреннән 26 команда спортның 14 төры буенча ярышты. Төп бүлеккә кайсы авыл җирлеге спортчылары лаек булганын киләсе видеоязманы караганнан соң белербез. Быел авыл спартакиадасы Тымытыкта уза. Районның иң яхшы спортчылары 14 спорт төрендә ярыша. Монда хоккей, волейбол, өстәл теннисы, шахмат, шашка, кул көрәше, көрәш, аркан тарту, гер күтәрү һәм башкалар. Барлык спортчыларның да әзерлек дәрәҗәсе бер төрле түгел билгеле. Мәсәлән, Уразай авылыннан Рәмзил Латыпов үзен хәвескәр дип саный, әмма даими рәвештә ярышларда катнашып, иң яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Занимаюсь уже где-то 30 лет. 30 еллап гер күтәрү белән шөгыльләнәм. 5 минут эчендә 138 тапкыр күтәрдем. Әлегә иң яхшы нәтиҗә. Быелгы спартакиадада катнашучыларның күп булуына аптырыйсы юк. Приз фондының саллы булуы да үз ролен уйнагандыр. Район башлыгы сүзләренчә, иң көчлеләргә һәм җитезләргә бүләкләр кызганыч түгел. Бу авыл халкын сәламәт яшәү рәвешенә тартуда нәтиҗәле адым. Беренче урынга безнең 1 миллион, икенче урынга 700 мең, өченче урынга 500 мең. Ул инде авылга шундый зур бүләк булачак. Һәм инде монда һәрбер команда әзерләнә.
Анда инде бик күп үзебезнең яшьләребез катнаша, студентларыбыз кайтып шушы авыллары өчен катнаша. Менә хәрби операциядә катнашучы егетләребез дә бар. Алар бүген көндә отпускада һәм үзләренең авыллары өчен, командалары өчен катнашалар. Бүгенге спартакиадада спортчылардан тыш җанатарлар да шактый җыелган иде. Бәйгеләрнең кызган чагында хис-тойгылар да ташып торучан була бит ул. Җиңүнең нигезенә әлбәттә физик көч салына, әмма техник яктан осталык та мөһим роль уйный. Мәсәлән, старт вакытында ук беренчелекне эләктереп кала белү ярты уңыш ди Азат Әхмәтшин. Азат спортчы гына түгел, Мәлбагыш авыл җирлеге башлыгы да әле. Шуңа да команданы бер йодрыкта туплый белә. Узган елдан кеше булмаганлыктан үзем катнаша башладым. Узган елны мин менә Балташка эләккән идем һәм җиңелдем инде. Бүген менә Актүбә аркылы. Әллә призлары саллы булганга, әллә көчләрнең бер чамадарак тирбәлүеме, быелгы көрәш барлык төр уеннарда бик кызу һәм киеренке барды. Нәтиҗәдә беренче урынга 2 команда лаек дип табылды. Булар Тымытык һәм Актүбә бистәсе спортчылары. Икенче урынны Әгәрҗе авыл җирлеге яулады. Өченче приз Чалпы авылына кайтып китте. Бүген авыл урамында балаларының үзара рус телендә аралашуы да гадәти күренешкә әйләнеп бара. Моның төп сәбәбе шул ук кәрәзле телефоннар, интернет челтәрләре мөгаен. Димәк, баланы туган телдә аралашырга гадәтләндерү бурычы гаиләгә йөкләнә. Әмма уку йортлары, мәктәпләрдә бу эштән читләшергә тиеш түгел. Үзара туган телдә аралашудан тыш, бай әдәбиятыбызның асылына төшендерү дә кирәкле шәйдер. Казан кооператив институтында укытулар рус телендә алып барылса да, биредә Дәрдемәнд исемендәге татар мәдәнияте үзәге бик актив эшләп килә. 21 февраль туган тел көнендә дә әдәби кичә үткәрделәр. Монда туган телем дип исемләнгән бәйгегә йомакта ясалды. Бай эштәлекле әдәби яктан шактый мәгълүмат бирүче чарадан безнең репортаж. Олар кемдер? Олар кемнәр фидасы? Узган атнада Казан кооператив институтының Дәрдмәнд исемендәге татар мәдәнияте үзәгендә 5нче халыкара шигырь сөйләүчеләр конкурсына йомгак ясалды. Бәйгенең төп максаты яшьләрне Дәрдмәнд рухында тәрбияләү теләге. Без махсус календарлар чыгардык бу көнгә багышлап, махсус менә укучыларга, катнашкан укучыларга таратыр өчен блокнотлар эшләдек, шәхесләр безгә бәйләп блокнотлар эшләдек. Гомумән, менә бүген ул шул кадәр бәйрәм балалар күңелендә истәлеккә калсын дип. Әдәби кичәләрне бай эчтәлекле мавыктыргыч итеп оештыра беләләр биредә. Бүген дә катнашучылар шагыйрьнең әсәрләрен яттан укып кына шикләнмәде. Театраль рәвештә аларны сәхнәләштереп тә күрсәттеләр. Казанның 175нче гимназиясе укучылары һәм укытучылары күзлегеннән Дәрдмәнднең Карап шигыре тамашачыга менә шулайрак итеп тәкъдим ителде. Шаулый диңгез, җил өрәде, җилкәнең килгән кара. Быелгы конкурска 200-гә якын видео төшереп җибәргәннәр. Катнашучылар саны 400-дән артып киткән. Географиясы да киң. Үзбәкстан, Башкортстан, Түбән Новгород өлкәсендә яшәүче милләттәшләребез дә активлык күрсәтә. Алардан тыш Татарстанның Мамадыш, Әтнә, Орча, Балтач һәм тагын 20ләп районнан үзләренең осталыкларын сынап карарга теләк белдергәннәр. Араларында хәтта Дәрдмәндгә багышлап шигырь язучыларны да күрергә була. Көчле җил кубарган дулкын, шагыйрь җанын нигетә. Шаулы диңгез уртасында ил карабын нигетә. Дәрдмәннең Бәллү шигыренә композитор, шагыйрә, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Наилә Яхина көй язган. Ул аны бүгенге кичәдә башкарып та күрсәтте. Без аны беләбез, әмма әле ул ачылып бетмәгән безнең өчен. Без аны ашарга тиеш, без аны укырга тиеш. Ул безнең бөек шагыйребез. Әлбәттә, Дәрдмәнд кебек шәхесләр бүгенге заман яшьләренә үрнәк булырга тиеш. Тик әлегә аның иҗаты да, җитештерү ягыннан эшчәнлеге дә милләттәшләребезгә тулысынча ачылып бетмәгән. Казан кооператив институтында оештырылган әдәби кичәгә Төркия һәм Башкортстанда яшәүче милләттәшләребез онлайн рәвештә кушылды. Кичәне оештыручылар үз алдына киләчәктә катнашучылар санын тагын да арттырырга дигән бурыч куя. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагы сан 8 март кичендә карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгызны экранда күрсәтелгән WhatsApp номерына юллый аласыз. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.